Хатын-кызлар гүзәллеге бүген дә иң көчле корал булып тора. Ләкин тышкы кыяфәт белән бергә рухи дөнья һәм эш сөючәнлек тә зур әһәмияткә ия. Шаран районы Түбән Заид авылында яшәүче Гүзәл Миңнегалиева да шундый. Йортына, тирә-як күршеләренә авылга ямь бүләк итүче бу ханым чигә, бәйли, тәмле ризыклар пешерә, матур гөлләр үстерә. Уңган хуҗабикә булу серләренә хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да өйрәнеп кайтты. Эшләгәндә үземчә булары күлдә томбыйклар үсеп тора, бакалары да бар дигән кебек шулайрак иттереп эшләсем килеп эшләнгәндер. Кайчандыр Шаран районы Түбән Заид авылына килен булып төшкән Гүзәл Миңнегалиеваның кул осталыгы турында тирә-як күрше районнарда яшәүчеләр дә белә. 5нче сыйныфта шәл бәйли башлаган милләттәшебез бүген киемнәр генә түгел, хәтта балалар бакчасы өчен уенчыклар да эшли. Кул эшләре миңа җан тынычлыгы бирә. Менә кул эшләгәндә бер галим әйткән бит, йогага тиң дип, менә һәр бер петля, һәр алган илмәк ул күңелгә тынычлык бирә. Мин гел менә бер уйламыйм бәйләгәндә. Только шул матурлык турында, матурлык эчендә генә yüзәм. 25 ел дәвамында авыл кибетендә сатучы булып эшләгән Гүзәл Миңнегалиеваның күңеле һәрвакыт иҗатка, матурлыкка омтыла. Өйгә кайтып керү белән куллары җеп белән энәгә үрелә. Элегрәк бәйләү һәм чигү үрнәкләрен китап битләреннән тапса, бүген интернетка мөрәҗәгать итә ул. Авыл өчен бу бик кирәк. Чөнки менә ул безнең Гүзәл апа безнең авылыбызның бизәге. Үзенең эше белән, күңел матурлыгы белән ул безнең күңелебезне матурлата. Без менә гадәти авыр тормышта без шушындый матурлыкны күрә белсәк, шушындый эшләргә өйрәнсәк, бу балалар өйрәнсә, шулай ук бит инде менә мисал өчен Гүзәл апа алтын йомгак түгәрәген җитәкләде авылда. Балалар белән эшләде. Аның укучылары бик күп эшләп үзләре шушы киемнәрне кияләр бәйләп. Монарлар кружок белән бәйләнәбез, кирәк эшләргә сатабыз. Менә бит инде матур дип уйлыйм инде. Бүген аның кул эшләре район күргәзмәләрендә зур урын алып тора. Кайчандыр рәссам булырга хыялланган Гүзәл Миңнегалиева исә яраткан шөгылен киңәйтергә ниятли. Хыялым бар, менә шушындый җеннәрдән картина ясарга. Ул хәзер мин аның әйберләрен дә җыеп бетердем, инде шушылай картина җыеп, шушыларны картина ясарга. Картинамның сюжеты да билгеле инде. Артта тирмә тора, башкорт егете курай уйный, башкорт кызы өстенә самавыр куеп, матур итеп бии, менә шушындый стильдә бер картина эшләсем килә. Өендә матурлык тудырган Гүзәл ханымның яңа бер шөгыле бар. Ул да булса йорт хайваннары белән уртак тел табу. Сабыр холыклы, дөньяга матурлык күзлеге аша карый белгән милләттәшебезне тугры сакчысы да, авыл халкы да якын итә. Шаран районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.